газет булана 4 декабрь Россия ясылу декадасы башланды дигәндәге менә сезгә ничек язылып була, кайлардан эзләп табып була. Әйе, чыннан да Шәһри Казан газетасына 4-14 декабрь көннәрендә генә ташламалы бәядән язылырга мөмкин. 10% ташламалы бәя ясадык. Һәм бу безнең укучыларыбыз тагын да артыр дигән өметтә, нияттә ясалды инде бу ташламалар. Безне кайдан язылырга була? Шәһри Казан газетасына әлбәттә почта бүлекләрендә язылырга мөмкин. Кайда почталар бар, почтальоннар эшли, рәхәтләнеп игезгә чакыра аласыз, яки почта бүлекләренә үзегез бара аласыз. Һәм инде шундый мөмкинлектә тудырдык, инде без үзебез дә яздырып бирәбез. 8 919 620 79-76 телефонына язып җибәрсәләр, WhatsApp-ка үзебез дә язып җибәрәбез. Бар тик фамилия, исеме генә кирәк һәм адресы гына кирәк. Акчаны күчерәләр дә без үзебез яздырып бирәбез. Менә почтага барып, почта аша дидегез, әйме быел бездә почта белән проблемалар булган беләбез, әйме бу яктан сездә ничек эш бара? Әлбәттә, почта проблемасы бар, почтальоннар чөнки җитешми. Почтальоннар булган авылларда да хәтта бераз гына сүлпәнлек сизелә, чөнки аларның да инде артык мәшәкатьләнеп теге газета, журналларга яздырып бирәсе килми. Ләкин безнең үзебезнең теге пул дигән сүз бар бит инде. Үзебезнең почтальоннар, почта хезмәткәрләре пулы бар. Алар безнең белән һәрвакыт элемтәдә, без алар белән элемтәдә, аларның хәлләрен белешеп торабыз, алар безнең хәлләрне белешеп торалар. Хәтта теге үзләренә куелган планны арттырып үтәргә теләүчеләр дә бар, бары тик менә Шәһри Казан хисабына гына. Чөнки алар белделәр инде, Шәһри Казан, бигрәк тә Шәһри Казан язмыш газетасы халык арасында, укучылар арасында популярлык казанып өлгерде һәм шуңа күрә теге укучыларны тарту буенча да аларның артык проблемалары юк. Шуңа күрә менә шундай үзебезгә якын булган почта хезмәткәрләре белән эшлибез. Әле тагын да аны пулыбызны киңәйтәбез. Хәзер инде Камның аръягына чыктык. Безнең әгәрдә моңарчы, мәсәлән, Балтач, Арча кебек районнарда, искитмәле саннарда укучыларыбыз булса, һәм анда шәп кенә почта хезмәткәрләре эшләсә, хәзер инде Кама аръягына да чыга башладык. Менә анда да менә шундый киң иттереп җәелдерәсе килә. Сезнең журналистлар үзләре дә авылларга чыгып китте дип беләм. Менә бу эффектив эшме? Дөресен әйткәндә, эффектив эш, чөнки язылу, подписка дигән нәрсә белән бары тик инде без генә диярлек инде шуның белән шөгыльләнәбез хәзер, чөнки безнең тиражны арттырасыбыз килә, теге бер урында гына тотасы килми, арттырасыбыз килә. Менә бер генә мисал китереп әйтәм инде, менә Шәһри Казан, менә бу җомга саны, менә бу форматта чыга башлаганчы безнең 1800-2000 максимум укучы була иде, бар иде. Инде менә шушы форматта чыга башлагач, бүгенге көндә 8900 аның тиражы, 8500 аның тиражы. Безнең максат әлеге санны тагын да арттыру, 10,000-гә җиткерәсебез килә. Амбициоз планнар белән янабыз, менә нәрсә булып чыгар. Чөнки укучылар бу гәҗитне чыннан да яраттылар менә. Ләкин әгәр дә инде язылырга теләүчеләр булса, почта хезмәткәрләреннән һич кенә дә Шәһри Казан язмыш дип сорамагыз, язмыш газетасы дип сорамагыз. Чөнки язмыш дигән газеталар бик күбәйде. Менә шушы форматта чыга башлагач, шундый газета чыга башлагач, язмыш дигән сүз белән уйната башладылар һәм күп кенә газеталар барлыкка килде. Шәһри Казан язмыш дигән газета юк ул. Аны менә без генә истәп куйдык. Сорарга мөмкин Шәһри Казанның җомга газетасына язылып, ничек язылу дип инде, яки индекс буенча. Аның индексы ПК 313. ПК 313. Бик истә кала торган, менә шушы индекс буенча сорарга мөмкин. Менә безгә укучыларыбыз просто язалар социаль шелтәләрдә. Язмыш дигән газетасын сорадым, юк дип әйтәләр ди. Аңлатырга туры килә инде. Язмыш дигән газета юк ул. Шәһри Казан, менә безнең җомга саны, ул Шәһри Казан язмыш дигән газета гына. Декада бара, бәйләрендә әйтеп китәргә мөмкиндер инде. Декада бара һәм менә шушы җомга санына һәм безнең чәршәмбе санына нибары 610 сумга язылырга мөмкин. 610 сум бу атнага бер чыга торган газета. Ул 6 ай буена атна сайын 50-гә кадәр, менә бу газета безнең 24 битлек иде. 50-гә кадәр безнең чәршәмбе саны 16 битлек иде. Ләкин 2024 елның гыйнварыннан
Менә бу газета булачак инде 32 битлек, 24 битлек түгел, 32 битлек газета булып чыгачак. Һәм безнең чәршәмбе саны да 16 битлек түгел, 20 битлек. Менә чын мәгънәсендәге Толстушка дигән газета барлыкка килә инде. Менә шул. Менә бит инде күпме хезмәт, аңа материалларны әзерләргә кирәк, ничә газетага инде ул менә журналистларны, штатта хезмәткәрләрне арттыру бу очракта бу турда сүз бара аламы? Штат, Аллага шөкер, безнең инде бар. Аллага шөкер, әйбәт кенә эшли торган штатыбыз бар. Без бөтен вакыйгалар үзәгендә кайнарга тырышабыз, республика тормышындагы бөтен вакыйгалар үзәгендә кайныйбыз. Һәм инде, әлбәттә, кадрлар кытлыгы бар ул, ләкин безне бу очракта инде үзебезнең авторларыбыз хәзер артып китте. Бигрәк тә менә шушы язмыш газетасы барлыкка килгәч, Шәһри Казан язмыш газетасы барлыкка килгәч, авторлар, кайберәүләр әйтәләр, инде менә мондагы язмалар мәхәббәт, хыянәт, нәфрәт һәм шушы темаларга багышланган язмалар, журналистлар уйлап тапкан язмалар дип әйтәләр кайберәүләр. Ләкин бу һич кенә дә алай түгел. Менә монда безнең инде хәзер үзебезнең даими авторларыбыз бар, үзләренең башларыннан кичкәннәр. Кемдер инде олорак булган, яшьлегендә булган вакыйгалар белән булышалар. Менә шундый үзебезнең хәзер журналистлар кулы да барлыкка килде. Менә шуны да ассызыклап әйтәсем килә. Ягъни теге авырлык юк. Әлбәттә инде заманча заманадан артта калырга кирәкми, шуңа күрә заманча технологияларны да кулланабыз. Менә монда инде яшьләрне редакциягә тарту, диджитал өлкәдә, интернет өлкәсендә әзрәк кенә белгән, чамалаган хезмәткәрләрне тарту, аларын тартабыз, яңа кадрларда алабыз. Һәрберсе аларның инде хәзер яңа килгән кешеләрнең сайтта утыра белә, социаль челтәрләрдә утыра белә, тутыра белә, рәхәтләнеп, шундый хәлләр. Димәк, менә авылга чыккан вакытта ничек кеше белән аралашу, кешегә тәэсир итүне, кеше язган дип әйткәндә, алар нинди аргументлар куллана белергә тиеш бит инде. Әлбәттә, аргументлар куллана. Бу очракта инде безнең бигрәк тә тәҗрибәле менә язылу кампаниясында теге бөтен тешләрен, ниләрен чарлаган журналистыбыз Гөлнур Шәрәфиева, ул аны бөтен улмагырчы шәхси газетада эшләгән иде, аңа бөтен республиканың бөтен авылларында беләләр диярлек. Һәм менә шушы чыннан да кешеләр белән аралашканда, тет-а-тет, бер-берем белән генә аралашканда, чыннан да ышану барлыкка килә. Чөнки яшерен батырын түгел, әйтәбез без аны, үзем дә яшермим. Бу зур кимчелек тә булгандыр. Теге Шәһри Казан дигән исем ничектер халык арасында ул таралып та бетмәгән. Аны күбесенчә уйлыйлар Казан газетасыдыр дип, Казан сүзе дә күпләрне борчуга сала. Ләкин ул безнең әйткәнемчә бөтен республика, хәтта Россия төбәкләрендә дә язылып була торган газета. Россия төбәкләрендә дә язылалар, бигрәк тә менә безнең Мари иленнән һәм Башкортстаннан язылучыларыбыз артып китте. Димәк, монда инде журналистлар үзләренең тәҗрибәле булуы белән һәм кеше арасына исемнәре чыгу белән кешегә ышаныч. Әлбәттә ышаныч тудыралар. Менә безнең газетада эшләүчеләрнең бөтенесе, дөресрәк укучылар, бөтенесе алар бар да беләләр. Мәсәлән, шул Гөлнур Шәрәфиева дидек, аның исемен беләләр. Дилбәр Гарифуллина, журналистикада үз исемен булдырган кеше. Ислам темасына, дин темасына язучы, авыл темасына язучы Дилбәр Гарифуллина, аны бөтен теге хәтта инде районнардагы авыл хуҗалыгы идарәле җитәкчеләре дә беләләр, укучылар да беләләр инде, аңа ышаналар. Һәм күп китерергә була андый мисаллар. Мәсәлән, Гүзәл Насыйбуллина, сәламәтлек темасын алып баручы, күптәннән инде шул ук интернетта, Татар информда үз исемен таныткан журналистларның берсе ул. Аннан соң Рәсимә Галиева, әлбәттә, мәгариф темасын укытучылар проблематикасын белүчеләр, күрүчеләр, укучылар әлеге исемне беләләр. Менә журналистка ышаныч булганда, чыннан да эшләргә җиңел. Ни өчен бүгенге көнгә кадәр безнең газета, журналлар чыгып килә? Чөнки халык, нәкъ менә теге экспертлар дип әйтик инде, белгечләр, акыллы журналистлар фикеренә ышана. Теге каяндыр килеп чыккан фейк язмаларга түгел,
каяндыр килеп чыккан WhatsApp-лардан килеп ирешкән хәбәрләргә түгел, нәкъ менә журналистикага, газета, журналларга ышанып карап яшәү дә менә шуның белән бәйле безнең. Күптән түгел Эльвира Шакировадан тәйме укучылардан нидер фотовазлар килдеме? Эльвира Шакирова, әйе, менә тагын бер мисал әйтә идем, инде бөтен шоу-бизнес, татар эстрадасы аны белә, аны таный һәм шуның ярдәмендә укучылар арасында да теге артистлар дөньясын танытып торган журналистларның берсе иде. Кызганычка каршы менә ул әлегә китте, ләкин язуын туктатмам дип вәгъдә итте. Инде менә кичә тагын бер язмасын җибәргән. Әлбәттә, андый теге эффектлар бар, кайтавызлар бар, бигрәк тә инде ул артистлар тарафыннан. Менә бүген генә дә тагын бер артистка шалтыратты, исемен теге онытып бетермәсеннәр, искә төшерегез әле, берәр нәрсә языгыз әле, Эльвирага әйтә идем, язып бирә иде. Андый фикерләр бар шуннан да. Менә подписка язылуга килгәндә былтыргы һәм быелгы саннарны чагыштырсак ничек? Әлегә менә безнең хәзерге вакытта узган елгы белән чагыштырганда әлегә 1000 экземплярга артыграк. Менә күптән түгел генә безнең баш мөхәррир газеталар, журналларның баш мөхәррирләре белән очрашу булды. Татарстан почтасы оештырган иде, Татмедиа җитәкчелеге һәм шунда әйттеләр, инде бөтенесе әйттеләр, 10%-га, 12%-га, 15%-га кимегән, барысы да кими дип әйтәләр әлеге вакытка, ләкин безнең менә әйткәнемчә бераз гына арту бар, плюста барабыз. Һаман шулай алга таба барабыз, инде әйткәнемчә менә 1800 иде тиражы җомга санының. Шушы форматка күчкәч, баштан ул булды 4000 тиражга артты, аннан соң узган ел 6000-гә җиттек, быел инде менә 8500-га җиттек. Артырбыз дип өметләнәсем һәм ышанасым килә. Бу подписка һәм язылу иде, апайлардан сатып алып газета? Безнең газетаны чыннан да үз теге подписка гына түгел, үз сату нокталарыбызны да киңәйтәбез. Казанда, зур шәһәрләрдә инде, Казанда шулай вендик аппаратларында, метроларда бу куелган, безнең тагын тимер юл вокзалындагы вендик аппаратында бар ул газета. Шулай ук Дейли кибетләрендә бигрәк тә инде менә популяр, алар белән хезмәттәшлек итәбез. Руспечать нокталарында алырга мөмкин. Ләкин моннан тыш әле без үзебезнең сату нокталарында булдырдык. Үзенә күрә аерым бер кибетләр белән сөйләшеп, кибетләрнең хуҗалары белән сөйләшеп, Казаннан алып, Казан, Арча, Балтач, Кукмара юлы белән, Кукмаран белән тегендә чиккә кадәр, республика чигенә кадәр кибетләрдә менә шулай сату нокталарын булдырдык. Айга 2 тапкыр шунда илтәбез үзебезнең газетаны. Икенче барганда акчасын алып кайтабыз. Менә анда да сорау бар, шул ук Удмуртия республикасыннан Кукмарага чыгып алалар икән, Киров-Нократтан чыгып алалар икән. Бу хәлдә безне шатландыра. Кай вакыт кайбер кибет хуҗалары шалтырата, бетте, тагын китерәсезме дип, анда ишаратларда Аллага шөкер булып тора. Менә Шәһри Казан язмыш газетасы битендә күптән түгел чыга башлады, 5 ел була. 2 еллыгын уздырдык, әйе. Әйе. Нидер иң истә калган номеры бармы? Менә иң зур кайтаваз җыйганы ул беренчесе булгандыр инде. Иң беренчесе әлбәттә инде, иң беренчесе булды. Ул аның герое да теге баласын югалткан Эльвира Фазлыева иде бит инде, шуннан да елата торган язмаларның берсе булды. Ләкин шуннан соң мин теге ниндидер аерым санны аерып та чыгара алмыйм. Менә бүген алып кына кирдем. Менә Фидан Гафаров белән әңгәмә бик җылы килеп чыкты. Язмышын шуннан да елата торган булды. Рима Ибрахимовна бөтен халык белә инде, яратып укыдылар. Анда бит әле артистлар гына түгел, менә яшьләрендә күтәрергә тырышабыз. Шулай ук Илсур Шәрипҗанов белән, хатыны белән интервью алмадык, ире белән алдык, ничек ул танышкан, Гөлназ белән һәм башкалар. Ләкин бу артистлар турындагы газет турында түгел, җәмәгать. Артистлар турындагы газет түгел. Аның бары тик беренче, икенче, өченче битегенә менә шулай төп герой гына безнең артистлар. Эчендә инде безнең шуннан да язмышлар. Нәрсәсе бар? Менә шулай ук ниндидер бер һөнәрияләрне алабыз. Һәрбер авылда бар безнең ниндидер үзенчәлекле нәрсәләр ясаучы, нәрсә белән дә шөгыльләнүче
pişiruvchi геройлар, kahramanlar бар. Алар белән интервьюлар, алар турындагы язмалар рәхәтләнеп укыла. Ягъни аларны да халыкка танытабыз дип әйтим инде, һәрбер теге укучы күңелендә җиңеллек булдыра торган язмалар. 6-нчы, 7-нче безнең һәрвакыт фаҗига. Менә нинди дә булса фаҗига. Соңгы елда инде кызганча каршы теге махсус хәрби операциядә каһарманнарына багышланган махсус хәрби операциядә һәлак булган егетләребез, аларның туганнары белән шуннан да менә елата торган язмалар Лилия Гайнуллина алып бара. Шуннан да менә бу фаҗигалар темасын бик җаваплы алып бара торган журналист һәм инде махсус хәрби операциягә бәйле, мәсәлән, волонтерлар хәзер менә шушы Лилия Гайнуллина белән хәбәрдә торалар. Шул ук мәрхүм булган, һәлак булган егетләрнең, кызларның ата-аналары, туганнары һәрвакыт аның белән элемтәдә булып торалар. Тормышларындагы ниндидер бер яңалыкларны гел җиткереп торалар. 8-нче, 9-нчы бит ул инде безнең дин бите. Дин бите, вәгазьләр, шуннан да вәгазьләрне бик ярата безнең халык. Аннан соң китә инде язмышлар. Менә язмышлар характерындагы укучыларыбыздан килгән кыска-кыска гына хәбәрләрдә була. Кемдер киңәш сорап мөрәҗәгать итә. Шул дәрәҗәгә җитте ки, хәтта инде берничә шундый кайтабыз. Түгел, хат килде яшь кызлардан. Әлеге дә баягы теге тормышка карашы формалашып бетмәгән егетем белән аерылдым. Менә миңа нишләргә? Әни мине тыңламый нишләргә? Әнием белән уртак тел таба алмыйбыз нишләргә? Менә шундый характерлардагы язмалар да бар. Һәм тагын бер факторны әйтим инде. Тагын укучылар тарафыннан яратып кабул ителә торган әйберләр ул инде сканвордлар, башлаткычлар. Менә халык ярата инде шуны. Укучыларыбыз маңа кадәр без, мәсәлән, шейнвордларның бер биттәгесен махсус җавапларын бирмәй идек. Әзрәк башлатсыннар әле дип. Менә соңгы ярты елда менә укучыларыбыз саны арткач, безгә шалтыратулар да артты. Әйтәләр, җавапларын бирегез. Менә башлатып утырабыз бит. Интернеттан да карадым, булай да карадым. Дөрес микән, юк микән? Ниһаять инде җавапларын да бирә башладык. Узган санда чыккан шейнвордның җавапларын алдагы санда биреп барабыз. Менә махсус эшләйдек, сканвордларны калдырабыз. Менә сезнең коллега Рәис Габдулла безне һәрвакыт коткарып килә. Атаклы сканвордчы дип әйтим инде. Йылдыз Нәмәне шулай яратып укыйлар. Киңәшле сандык битен, киңәш, сәламәтлек, тормыштан алынган хикәятләр, тирәннән уйлап, хикәяләр бик менә кызыктыра торган язмалар инде. 32 бит булачак әле безнең. Менә хәзер 24, 32 биткә арткач, тагын да кызыклырак булачак ул язмалар. Тагын бер кайтарга инде менә ничә кеше эшли ул газетаны? Моны бөтен редакция эшли. Безнең редакциядә берсендә аерып битәсе килмәй. Безнең редакциядә 18 кеше, бу теге верстальщиклар белән бергә, машина йөртүчеләр белән бергә, журналистлар белән бергә, язучы журналистлар, сайт эшләүче журналистлар белән бергә, бөтенесе менә 18, һәм алар барысы катнашкан инде шунда. Моны аерып чыгарып булмый. Мәсәлән, машина йөртүче берничек тә аерып чыга алмыйм. Менә бүген дә алар подписка артыннан киттеләр. Журналистлар шулай ук көне-төне эшләргә мәҗбүр, чөнки язылу кампаниясе вакытында, бигрәк тә декада вакытында аларга да нагрузка, йөкләнеш бик зур. Алар, мәсәлән, ял көннәрендә язалар материалларын, атна уртасында инде чыгып китәләр подписка белән. Ләкин бу подписка гына түгел, подписка артыннан баралар икән, мәсәлән, берәр авылга ала, шуннан темаларда алып кайталар, язмаларда алып кайталар. Мәсәлән, шулай ук шатландыра инде. Атнага 3 тапкыр чыгабыз әлегә, әйе. Сишәмбе саны, вторник, анысы безнең 8 битле әлегә, 16 битлек шәршәмбе саны һәм Шәһри Казан язмыш 24 битлек. Ләкин менә киләсе елга әлегә дә баягы шул почта хезмәте белән дә бәйле инде, аларга да җиңеллек китерәчәкбез. Вторник санын, сишәмбе санын бетерәбез. Һәм аның менә шушы 8 полосасын истибез инде бу саннарга. Шәршәмбе саны 20 бит булачак, шын мәгънәсендәге калын, монысы инде 32 битлек. Ирек мәйданы, Акшарлак газеталары кебек, нәкъ шул 32 битлек булачак. Һәм тагын бер момент, менә тираж арткан сайын, безгә реклама бирүчеләр арта бара. Теге халык укыганын күрәләр, саннарны күрәләр.
gazetanın popüler икәнлеген күрәләр һәм һәрбер саныбызда диярлек безнең реклама бирүчеләр бар. Һәм алар безнең инде даими клиентларга әверелделәр. Ни өчен даими клиентлар дип баш ватам инде әйтәм, булар үзләрен генә күрсәтергә телиләр, артык акчалары бардыр дип уйлап куям инде. Юк, мәсәлән, шул ук ниндидер бер медицина үзәкләрен куябыз икән, димәк, алар файда күргәннәр. Димәк, безнең газетада аша укып, аларны белгәннәр һәм аларга күп иттереп чыгалар. Менә шундый мисалларны китерергә була. Sizin bir tane saytta var, менә сайтта һәм газетта материаллар кабатлана, менә кемдер әйтә инде без аны сайттан Андый бар, андый очраклар бар, ләкин мин үзем саныйм, интернет аудитория ул бер аудитория, ә газета укучылар алар икенче аудитория. Безнең шөкер менә шушы, алар кисешәләр инде әлбәттә, ләкин шунысын да истә тотабыз, bir 60% газетага материалларның күп дигәндә, максимум дигәндә 60% гына сайтта басыла. Яки басылган очракта да, мәсәлән, кыскартылып бирелә ул, тулырак газетабызда укыгыз дигән фикерләр була. Сайтка куясың, менә шуны кыскартып шул язманы. Комментарийлар язып башлар, кайдан укып бетергә була бу хикәяне, кайдан укып бетергә була бу язмышны. Әйтәсең инде, менә шул кибетләрдән алырга мөмкин, теләсәгез үзебез җибәрәбез, әйе, үзебез дә җибәрәбез әле безгә. Кайбер саннарны менә шулай очраклы рәвештә генә күрәләр дә, социаль челтәрләрдә, сайттан күрәләр дә, сорыйлар, каян алып була, әгәр дә мәсәлән чагыштырма әйтәбез инде, шартлы рәвештә Нурлатта яши икән, ул бит инде Казаннан килеп ала алмый, без аларга почта аша җибәрәбез. Бөтен почта чыгымнарын түли, шундый алымнарны кулланабыз. Булай тан инде бер тапкыр әйтәм, интернет аудитория белән газета укучылар аудиториясе алар ике төрле. Менә күптән түгел генә сезнең белән дә барып кайттык бит Комсомольская правда газетасына. Алар киресенчә баштан сайтка куялар язмаларны, аннан соң газетада чыгаралар. Кисешмей, шуннан да кисешмей. Менә әйтәләр бит инде шул бер кабатлылар газеталарында ничәдер елдан бетә, газетаның укучысы юк дип, менә шундый дип әйтүчеләргә сезнең җавап. Мин яшермим. Шәһри Казанга килгәнче мин үзем дә шундыйрак фикердә идем. Газеталарның, журналларның гомере күп дигәндә 5-6 ел дигән идем. 18-нче елда мен шушы фикерне әлегәчә кадәр истә тотам, ләкин менә 5 ел үтте, безнең киресенчә тиражда. 5 ел үтте, безнең шәхси газеталар чәчәгаталар, үзебезнең газеталар чыгудан туктамады. Тираж әлбәттә кими, ансы объектив сәбәпләр дә бар, субъектив сәбәпләр дә бар. Менә шунысы борчы языласы килеп тә языла алмаган укучыларыбыз. Нинди зур татар авылларында безнең почта хезмәткәрләре эшләми, почта хезмәте эшләми. Менә узган ел, мәсәлән, Шүпрәлнең Шымлы авылы, нинди зур авыл. Шунда безнең укучыларыбыз бар иде. Быел әйтәләр, язылып булмый бит инде, эшләргә, почтаны китермәләр. Почтаның хезмәтен быел инде җәйге кампаниядан соң бетергәннәр, почта хезмәте юк. Баштан китергәннәр атнага бер тапкыр, аннан соң 2 атнага бер тапкыр калган, инде һәр айга бер тапкыр китерәләр. Менә безнең фаҗига шунда. Безнең менә укырга теләп тә укый алмаган укучыларыбыз. Һәм инде менә аларга да шул почта аша үзебез танышлары аша җибәрү юлларын карыйбыз. Инде хәзер шундый форматта уйлап чыгарабыз, мәсәлән, айлык 4 язмышны пакетка салабыз да, комплект итеп шулай җибәрәбез. Андый шартларда. Ул безгә генә түгел инде хәзер. Күп газеталар шундый язмышка дучар кызганычлар. Менә шәһри Казан язмыш чыкканда бар иде инде теге фикерләр, андый газеталар күп, бу теге сары прессага охшаган дип. Хәзер дәлилләй алдыгызмы инде бу алай түгеллеген? Алай түгеллеген дәлилләй алдык һәм менә шулай дип әйтүчеләр үзләре дә фикерләрен үзгәрттеләр. Андый кешеләр үземә теге изгә бәреп әйтүчеләр дә булды, танышлар аша әйтүчеләр дә булды. Андый фикерләрне әйтәләр гадәттә шул газета журналларны укымаган кешеләр. Шул телевидениегә фикерне әйтә, тискәре фикерне әйтәләр. Телевидение карамаган
radyo dinleyen kişiler üzeri işler paraman, üzeri ölmegen dersene eğitimciler ayı şundan da köp. Lakin konkret kişiler bilen bizimden tanış bilişler arasındaki dabıraşırlar gibi eğitimde. Yoksa fikir, yoksa niyet bilen eğitimci kişiler bizim kuşlamaklar içinde alar indi fikirlerini izlediler. Bayağı da 8 milyon tarafından eğitimler. Real geroy, real tartı. Real geroylar. Real geroy. Yılata tırgan yazmalar. Şundan da yılata tırgan yazmalar. Facia. Harmonun uğa alıp yaşayışı kanun turunda. Real hazret. Tırmıştan alınan hikayeler. Gülmür oyza. Balışarın izgepşiler. Koyam mı da benim koyamda naşer cilden tartıp çıkarılan yazmalar da tügel, uyup çıkartılan yazmalar da tügel. Mana birleşen ettiğinizde kilesi yılga karata maksatlardan ayı özgörüşler bulaşağın tağın kilesi yılgana indi maksatlar uyasız aldığınızda indi uylar fikirler bilen yanasız. Birinçiden erkek vakitte bugünkünde biz 21 gazetini niçin tutulacağız, niçin işleyeceğiz, hem 32 gazetini niçin işleyeceğiz diyen fikir bilen şu meseleler bilen yaşayız. Çünkü yaşadığım batırım tügül, gülem arta, lakin ışıktan kimi mi? Gülem artbaş, ışığı bir de şimdi leyni kesince dağında avura bulaşa galiba. Buna şunun bilen yanağız, kızıklara getirge tırışacağız elbette. Çünkü biraz gana vakitini vakittan alda rak var gerek. Men mana bu gazete turunda etken edim ayrım indeks bilen çıgarı geldi. Ana köpten etip ana bardik bir yıldan sonra şunu fikirge keldiler. Şundan da şulay real oldu, şundan da şulay faydalırak da oldu. Şimdi şunu Xitoyning sişanlı sanın bitirip bularga istep qonunlar gazeteler çıgarı turunda şulay bir iş yılında aytip bilen nihayet mana şunu fikirge keldik bu yıl. Çünkü oldanrak varsak varsa da eybet bulacak gibi. Tam fikirler. Mana bu yanılgılarını sizin hizmetlerine jurnalistler özlerin çıkıp etti. Türlüçe yaşadım batırım tügül. Ben her bir jetekçiliğimizi özünün taleplerine kiler biteydi. Her bir jetekçiliğinde de şulaydır. Benim mesela kiligi dijital ülkeye basım yazmaya başladım. Çünkü Vkontakte'de, Odnoklassnik'de, Telegram'da auditoriyası bulman gelir. Nişik biz yer yazıyorlarız bizim gazete. Yani bu ala şunun içinde gerek. Bizim bir şef gazetelerine eline gittiler zamanında 200-300 bin tiraj bilen çıkan gazeteler. Bunun tirajı bütünay kimiyor, bütüvedir senin etkende. Şulu bir primitif, lakin Vkontakte'deki sahifesi bulmalı bilen olmadı. Alarını bir kişi görmüyor, alarını kişi şundan da alıp da var. Eyle o gazetini yazdırgan evi koyarlar, anı hatırlıyor, lakin gite duran aradetiler. Yaşlar indi orta bunu... İndi bilmem. Buna ol ülkenizde tağında nığıtırga esaplap turabız. Ayrım fikirler var, tezden jitkirleşek. Ol fikirler baribir tek aldığınlıkka, birinçilikке ımtılırga gerek. Biz mesela bizden koy vakit eyteler, nege indi şu intertatını ko'p almaysızmın deyip deyteler indi. Neçe ko'p tutasın intertat, elektron gazete ol başka bütünay format. Bizden istem mine en birinci şiratda buluş gazete çıgarı. Şulay edip fikir eytüşler var. Lakin onda da tigi saytlarında korasak bizim gündelik bizim saytımıza sınıfı arada 12-13 bin kişi kire. Bu zor sanlar. Bizim çünkü tüp işimiz gazete çıgarı tam bir qabatlab aytam. Sayt bilen bizim otura ısımım hem web redaktör bitti. Bitti başka kişi yok. Mine ol yönelişini nağıtırga gerek. Şimdi anasın tepmeli jetekçiligi de özünün maksat buruşlarını koydu. Şuluk videolarını arttırırga, video kontentini arttırırga,
Акчаны күбрәк эшләргә мактанып әйтә алам. Безнең сайтыбызда шулай ук гомумән татар телле ресурслар арасында беренчеләрдән булып монетизациягә кушылды. Безнең ВКонтактедагы шелтәләребез бөтен социаль шелтәләр арасында, бөтен татар телле социаль шелтәләр арасында беренче булып кушылды. Һәм бердән бер диярлек аның бөтен мөмкинлекләренә кушылды акча эшләүнең ВКонтактедагы. Һәм инде менә Telegram каналыбыз белән дә мактана алабыз. Әлегә татар телле ресурслар арасында анда да беренче урында барабыз, матбугат өлкәсен алып карасак инде. Шуңа күрә булар ныгытырга һәм иң беренче бурычыбыз инде әлбәттә безнең укучылар санын арттыру. Барып чыгармы, юкмы, менә бүгенге вазгыятьтә әйтеп булмый. Чөнки барысы да әлеге дә баягы почта хезмәткәрләренә барып тоташа. Мин зарланмыйм, мин зарланырга яратмыйм. Менә ул почта хезмәтләре инде һәр вакыт сүгеп киләләр, тәнкыйтьләп киләләр. Моңарчы мин зарланмадым, ләкин быелгы ситуация, быелгы вазгыять мине бераз гына борчылдыра. Чөнки менә сентябрь, октябрь айларында без инде 3000-гә якын подписка эшләдек, шулай ук почтальоннар белән берлектә. Ноябрьдә безгә инде сигналлар килә башлады. Менә почта хезмәткәрләре, сез килеп газетага яздырдыгыз да алдадыгыз. Чөнки почта хезмәткәре эштән китте. Ноябрь урталарында. Менә ул проблеманы хәл итәргә. Яңа кеше эзләтәбез инде Татарстан почтасы белән элемтәдә торып, Татмедиа белән берлектә аларны дер селкетеп торабыз. Менә андай шартлар да бар бит. Менә шул. Сезнең журналистларга бик күп эш туры килә инде. Сайтта, газета материал әзерләүдә, язу белән шөгыльләнүдә. Менә алар белән ничектер сөйләшәсез, ничектер мотивация бирәсез менә аларга. Аның Гөлүзә һәрбер өлкәдә, һәрбер эштә булдырган кеше параллель рәвештә барсын да башкара, тагын башкара. Менә булдырган кеше икенче бер социаль эшләр алып бара, икенче бер җирдә эшли, икенче бер җирдә тагын бер керем чыганага булдыра. Мин һәр вакыт шушы принциптан чыгып эшләдем, чөнки мин үземдә нәкъ шул инде. Мин университетта укыта башлаганда мин журналистик белән рәхәтләнеп шөгыльләндем, ягъни параллель рәвештә. Университетта укыттым, диссертация яздым, студентлар белән эшләдем, һәм журналистикадан мин китмәдем. Зур урынга барып, бер министрлыкта эшли башлаганда да мин спорт журналистикасын ташлый алмадым. Минем тегендә язасы министрга отчет язарга, һәм мин Акбарс белән Локомотивның уйнаганын язып утырам, репортаж. Һаман күз алдымда Казанның 1000-еллыгына Акбарска йолдызлы состав җыйган иделәр. Ковальчуклар, Морозовлар һәм башкалар. Менә ничек анда һәм Плоевтаның беренче раундында ук без оттырдык. Рәхәтләнеп яза идем. Һәм шул ук әйберне мин үземнең хезмәткәрләрдә дә күрәм. Алар да шулай булдыралар. Кайберләр өстәмә нагрузка итеп кабул итәләр. Ансы да бар. Ләкин эшлисең инде, нишлисең? Артык шуннан да элекке заманнарда менә хәзер карап торам да штатларында, шул ук шәһри Казанда гына да безнең 60-га якын кеше булган. 60-га якын бу бик зур сан. Әлбәттә технологияләр башка. Булай басып торганнар, булай баштан язганнар, аннан соң булай басып торганнар, чыгарып кагазлар. Аннан соң монда килеп тагын кулдан типографиядә әллә нәрсәләр, формалар эшләгәннәр. Заманалар үзгәрде, шуңа күрә белмим, нормально. Аны хезмәткәрләрдән сорарга кирәктер. Рәхмәт сезгә бик зур уңышлар теләп калабыз. Язылыгыз җәмәгать, менә язылырга кирәк. Менә бүгенүк, бу атнада языгыз, үзебез яздырып та бирәбез. Рәхмәт.